Маркелин Герасимович, менә бүген нигәдер халык бик аз күренә. Шушы Ленин һәйкәле янында, бердән-бер һәйкәл янында 4 кенә кеше, 4 кенә коммунист. Ни өчен, сәбәбе нидә? Bu birinчедән автобусның маршрутны җырмаганы, икенчедән һәрбер организациядән, анда городской организациядән делегатларга поручение генә безгә Ленин бабайның памятнигына чәчәкләр салырга гына поручение бирелгән иде. Без менә шулай 4 кеше килеп чәчәкләрне салдык. Элегрәк берничә ел элегрәк монда җыелышабыз иде. Күп кешеләр килә торган иде. Ул халыкны специально чакырмаган, шулай итмәгән мероприятие. Ondan соң без кич белән мероприятие, кич мероприятие, научный конференциялар, җыелышлар үткәрдек. Ленин бабайның туган көнен ел сайын 22 апрельдә зур хөрмәт белән сагынып, без аны ишкә алып отмечать итәбез. Ленин бабайның идеяларын тормышка ашыру өчен, аның идеяларын халыкка аңлатыр өчен тырышып зур аңлату пропаганда алып барабыз халык арасында. Менә Ленин идеялары кире кайтар дип уйлыйсызмы инде? Булырмы? Мөмкин хәлме? Ленинның идеялары алар һәр кешенең безнең сознаниесендә мәңгегә сакланып калдылар. Алар бер кайчанда, бер кайда җигалмаячаклар. Алар обязательно кире кайтарыр. Хәз яшь буынның Ленин бабайның идеяларын начар белүдән генә. Алар хәзер тормыш аларны көн сайын ничек әйтергә заставить итә Ленин бабайның идеяларына внимание бирергә, ничегрәк тормышны үзгәртергә, основной халыкның тормышын җиңеләйтергә Ленин бабай идеяларыннан башка булмаячак. Ул шуңа күрә Ленин бабайның идеялары сакланып кына калмыйлар, ул халыкка таралганнан тарала. Менә алдагы әңгәмәләшебез инде Венер әфәнде Гәрәев. Менә сез дә шушы Ленинның бүгенге бәйрәмен, туган көнен аз халыкның билгеләп үтүенә фикерегезне белдерсәгез иде. Минем әни ягыннан бабаем 19 елдан бирле Ижевскийда партияга кергән булган, РКПБ дигән партия булган ул вакытта. Российский коммунистический партия большевиков. Анысында ул Нидә Антанта вакытында алар монда Нагыймовый, анысында тагы бабай кайтканнар. Тыңлагыз. Бу Антанта ниткәннәр. Без монда шу бабайлар әниләр системасында коммунистлар буенча, Ленин тәрбиясе буенча үскән кеше октябрьтән алып, пионер, комсомол партияга кереп, нидән Халыклар дуслыгы Ленин партиясының планы буенча барган бер коммунистлар партиясе, аны юлга салучы Маркс Ленининде без менә шул бәйрәмне һәр ел бәйрәм итәбез, искә алабыз Ленинны. Андый без инде хәзер ничек дип әйтим, бу шигән табырлары хәзер әллә ничә партия. Алар берсе дәген халык исеменнән үзләренә урын алу өчен тавыш җыялар. Халыкка аларның бер нинди дәген файдалары юк. Бөтен җирдә буржуазный система. Мен бу турыда инде шигырьләрем дә бар. Шигырьләр ясыймын. Кайбер вакытта миңа төртмәләр була, зур нәйләр. Мин командаган вәсият итеп язып куям, каләм алып кулыма. Гомеремне багышладым биек Ленин юлына. Бу минем менә нидән. Әгәр дә син чын коммунист икән, топ төшермә. Изге антыңа киңәш. Дөрес юлга бару өчен киңәшче бул хезмәт халкына. Мин язган идем. Менә Венер абый, шушы коммунистлар чорында инде тормыш әйбәтрәк булды дип саныйсызмы халык өчен? Бу коммунистлар системасында урлау талау булмады. Хәзер телевизордан өйрәтәләр, бармак изе калдырмаенча таларга, урларга, үтерергә, чәчәкләр үстерергә, җиләк-җимеш үстерергә, яшелчәләр үстерергә өйрәтмиләр балаларны. Хәзер тәрбия бара, хәзерге система урлау, талау, үтерү. Бу план дәлесе 48 елны сократить население в России до минимума, не более 50 миллионов. Менә шушы система бара.
Менә хәзер подземный переходларда, базарда, вокзалда эшсезләр, 30-40 яшьтәге ир-затлары җыклап йөриләр. Элек коммунистлар дәврендә, Ленин системасында җәтимнәр йорты барые, картлар йорты барые, инвалидлар йорты барые, бушка иде бөтенсе. Укулар, стипендия түлиләре, общежитиелары барые, кешедән акча сорамадылар. Ул хәзерге живодерство юк. Әйе. Ленинның, мин аның дөрес программа, авыр җиллар булды, Сталинны хурлыйлар, халыкныкын урлыйлар. Ул дәврдә дисциплина иде. Толамадылар да, урламадылар. Сугыш вакытында ишекне бикләп җирмәдек. Тимер ишекләр, җузаклар төрмәдә генә. Әйе. Бу хәзерге система китте, туганнары килсә, ишек төбендә берничә сәгать әйләнеп йөри. Кайдан кергән, ишек кергән, рәтен белми. Элек үзләре киләләр, менә мин татар, әйе, күршебез урыслары, мин Загатскотта маллар көттем. Малларны кірткәш кайтабыз, керәдер төтнүрі балалары да күп. Я у вас сковородка бір ала деп. Бір бәрәңгеге дә тимиләре, ул вакытта шәрек бәрәңге алабыталар ашадык. Демократия. Пышмак сайын спекулянт, урам тулып йөри эшсезләр, илне талаучылар, демократлар, көрәшчеләр, әле көчсезләр. Демократка бер ни әйтеп булмый, бик югары алар түрәләр, үзләренең кыргый хыянатын эшче хезмәткәрдән күрәләр. Ялмыйлар алар сатлык җаннар, изге җиребезне таптыйлар, гомер буе эшче каны эчкән капитализмны мактыйлар. Теләмиләр алар халык өчен, иле өчен бер ни эшләргә. Эй Ходаем, сиңа үпкәлимен, ирек биргәч шундый этләргә. Илнең киләчәге сезнең кулда, вәсиятем шул сезгә яшьләргә. Илен, җирен, халкын сатканнарның хокукы юк җирдә яшәргә.